Бу атнада Татарстан рәисенең коррупция каршы сәясәт мәсьәләләре идарәсе безне ришвәтчелек буенча өр-яңа фактлар белән шаккатырды. Бу заманда кешене бер нәрсә белән дә шаккатырып булмый кебек, әмма ришвәтчелеккә килгәндә түрәләр һәм җаваплы урыннарда эшләүче җитәкчеләр аның яңа формалары белән тон калдыра ала әле. Кемдер муниципаль милеккә ия булу өчен үз-үзе белән килешү төзи. Кемдер банктагы счеты турында хисап бирергә оныта. Туганнарын штатка алып эшләмәгән өчен акча түләүчеләр бар. Кемдер үз йорты янына бюджет акчасына юл салдыра. Узган ел Татарстанда ришвәтчелек белән бәйле 1181 җинаять ачыкланган. 2021 ел белән чагыштырганда нибары 26 очракка кимрәк. Тикшерелгән 397 дәүләт хезмәткәренең 390-ы җаваплылыкка тартылган. Бу бик зур күрсәткеч. Нигә ришвәтчелекне бетереп булмый һәм булмаячак? Алия Хайретдинова репортажы. Яңа Мәртле авылының Кызыл армия урамы. Монда юл начар булу сәбәпле узган ел монда ак-вак таш җәеп чыкканнар. Бу эшне башкарып чыгарга үзара салым программасы да ярдәм иткән. Җирле халык әйтүенчә, һәрбер кешедән 500 сум акча җыеп чыкканнар. Унлап КАМАЗ килгән, ташны җәйгәннәр, ләкин шул КАМАЗларның берсе ташны нәкъ менә авыл җирлеге башлыгы йорты каршына китереп сала. Хуҗа үзе кушкан икән. Андрей Вячеславович, бу эшкә ачыклык кертер өчен без авыл җирлеге башлыгы белән аралашып алырга теләгән идек, ләкин ул йортыннан чыкмады, телефонына җавап бирмәде. Без күшкә авыл җирлеге башлыгы Андрей Стрелковның күршеләре белән аралашырга булдык. Әмма бу вакыйга турында әллә белмиләр, әллә күрше хакы, Алла хакы дип белмәмешкә салыштылар. Это я не знаю. Мы не в курсе. Не слышали? Нет. Не слышала я? Не знаю я. Никогда не было. Никогда вот трава растет, видите сами? Никогда не было. Никто не приезжал и не копали. Не видел, я не знаю. Буа районы башлыгы урынбасары Илдар Еремеев әйтүенчә, соңгы 10 елда монда ришвәт белән бәйле бер очрак та теркәлмәгән. Бу беренчесе. Без аны комиссия белән карадык. Без аны прокуратура тарафыннан кешеләрдә комиссияга катнаштырдык. Барып бергә карадык. Ул теге Мәйтергә кирәк 2,5-га 2,5 дип мәйданчылык инде ул. Безнең тарафтан Стрелковка наказание чыгарылды. Шуның өчен инде без ул хәлне авыл җирлеге башлыклары җыелышында да танышып киттек. Андрейның инде әйтеп китәргә кирәк, үз капкасына берничә километр таш салырга теләге булган икән. Аның асы буенча ул аның акчасын түләгән. Зыяны 4000 сум тирәсе. Шул рәвешле узган һәм бу елның 3 аенда коррупциягә каршы сәясәт мәсьәләләре идарәсе 397 дәүләт һәм муниципаль хезмәт вәкилен тикшергән. Нәрсә ачыклана? Бер җитәкче хатынның кремен яшерә, ә ул иреннән дә бай булып чыга. 25 чит ил компаниясының кыйммәтле кәгазьләре бар икән. Әгерҗе авыл җирлеге башлыгы декларациягә 200 000 сум кремен, 25 суты җир кишәрлеген кертми. Әлмәт районда безнең кремнәре чыгымнары турында дөрес мәгълүматлар бирмәгән, анда хата дип әйтиммесең инде кеше берничә миллионлаган сум үз кремнәре чыгымнарында аны күрсәтмәгән. Яңа Шишмә районында безнең берничә кеше үз машиналарын, үз авыр техникасын сатты һәм шул техниканы сатканда берничә меңгә ул сатты, әмма дә ләкин шул ук мәгълүматта шул 250 меңгә сатса, ул аны 20 меңгә саттым дип шундый дөрес булмаган үз мәгълүматларын бирә. Быел 5 җитәкче эшеннән алынган тагын 166 кеше хөкем ителгән. Аларның яртысы штраф белән котылса, 19-ын ирегеннән мәхрүм итәләр. Ышанычны югалту сәбәпле эштән куылучыларның 2018 елдан федераль реестры төзелә. Бу кара исемлектә хәзер 3700-дән артык кеше бар, шуларның 36-сы Татарстаннан. Бу реестрга син кертелсәң, син шул 5 ел дәвамында синең фамилияң, исемең шул реестрда ул бар һәм син шул ук башкарма дәүләт органнарында, җирле үзидарә органнарында эшли алмыйсың. Һәм иң мөһиме, пенсияга чыкканда шул син реестрда булсаң, синең махсус өстәмә түләүләр яки субсидиялар булса, син аннан мәхрүм ителәсең. Ышанычны иң еш югалтучылар арасында беренче урында дәүләт һәм муниципаль хезмәт вәкилләре, икенче урында Ичке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре тора. Татарстан муниципаль берәмлекләр советында әйтүенчә, районнарда 3 айга бер тапкыр ришвәтчелеккә каршы көрәш комиссиясе утырышы уза, депутатларны хәтта ришвәт алмаска өйрәтәләр. Депутаты местного самоуправления, они выбираются населением.
Җирле үзидарә депутатларын халык сайлый. 18 яше тулмаган икән, шул җитә. Хәтта югары белеме булмаганнар да депутат булалар. Еш кына закон бозу очраклары җир, авыл хуҗалыгы тармагында теркәлә. Шулай ук үз керемен, чыгымын күрсәтергә онытучылар бар. Ну, с землей, как правило, это наиболее коррупционной такой сферы. Закон кысалары шундый киңәйгәч, без әтәниләрендә аларның абыйларын, аларның апаларын, яки шул абыйларның апаларының ирләрен һәм хатыннарын тикшерә алабыз. Аның керемнәре тиге закон тарафыннан булмаган дигән безнең нәтиҗә булса, аны шул милекне без кире дәүләткә кайтара алабыз. Гомумән алганда коррупция белән бәйле хукук бозу очраклары Татарстанда кимегән. 10 ел элек законсыз алыш-биреш һәр 5нче татарстанлыга хас булса, хәзер бу сан 2 тапкырга азрак. Тикшерүдә тизрәк бара. Элек керем чыгымнарны ачыклар өчен 2 ай кирәк булса, хәзер бер көндә җитә. Моның өчен махсус Посейдон программасын кулланалар. Якын арада Кара исемлек тулыланырга тиеш. Аңа Биектау районы авыл җирлеге советы депутаты һәм Татарстан дәүләт төзелеш күзәтчелеге инспекциясеннән 2 хезмәткәр өстәлергә тора, диләр идарәдә. Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Игорь Романов, Адымнар.